أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala har barchalarımızga da muhtaram kardeşler, iki dünya baxıtı hem derecelerin bire kursun. İndi izge tileklerimiz, murat maksatlarımız bulsa, şularga erişirge Allah Teala nasip eylesin. Cuma günlerimizni mübarek kılsın Allah Teala. Anga aytgan hamid senelerimizni kabul kılsın. Salavat şerifelerimizni Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine eriştire kursun. Muhtaram Müslüman kardeşler, endi bugün сөйләшеп китәсе сүзебез Алла бирсә, булар ураза хакында. Мәгълүм булганча, безнең инде теге туган көн ел сайын киләме дигән шикелле, Рамазан аенда ел сайын килә мөхтәрәм кардәшләр. Елга бер тапкыр безнең килеп җитә Рамазан ае. Әлбәттә, Рамазан ае дигәчтен кемдер инде аны нәрсә икән аңлый, кемдер аңламый, кем өчендер ул әби бабайлары буның иссидә ураза тотканнары белән шулай бит инде исендә калган. Кемгәдер инде ул бер нәрсә дә аңлатмый. Монда һәрбер кешенең күңел халәтеннән тора торган әйберләр. Әмма Рамазан ае килү белән, әле безнең моның турында сүзләр булыр Алла бирсә, җиһан үзгәрә. Җиһан үзгәрә. Әйе, карлар ява, яңгырлар ява, агачлар яфрак яра, кеше шулай ук яши, ләкин безгә күренмәгән җиһан үзгәрә. Аллаһы Тәгалә бары тик иманлы кешеләргә генә аңлашыла торган бер ишекләрен ача. Рамазан ае килгән вакытта. Һәм дә инде шушында иманлы кешеләр, мөселманнар үзләрендә тормышларында яңа бер форсат ачалар. Нинди форсат? Тормышларын үзгәртергә. Йөрәкләрен, җаннарын чистартырга. Тәннәрен ныгытырга. Аллаһы Тәгаләгә якынаерга. Әйткәнебезчә, кемдер моның турында уйламый да, борчылмый да, кемгәдер бу кирәк тә түгел. Кеше шулай яши бирә. Әйтик, кемдер шулай яши? Хайваннар шулай яши. Сыердан килеп сорасаң, хәзер нинди ай дип, уларның белми нинди ай икәнен шулай бит. Мәчедән сорасаң, ул да белми, эттән сорасаң, ул да белми. Шуңа күрә бүгенге көндә күп кенә кешеләр шушы халәттә. Нинди ай дип сорасаң, белмиләр. Беләләр апрель икәнен. Әмма мөселман календаре буенча нинди ай икәнен белмиләр. Чөнки аларга нәрсә мөһим? Аларга бүген ашау мөһим. Аларга бүген йөгерү мөһим. Аларга бүген торган җирең җылы булу мөһим. Балаларың сау-сәламәт булу мөһим. Бу кемнәр өчен мөһим? Бу хайваннар өчен мөһим. Бу хайваннар өчен мөһим. Безнең авылда безгә игә бер ана мәче яләште. Нәрсәгә яләште бу ана мәче? Авылда инде ата мәчеләр дә бар. Алар шушы ана мәчегә бәйләнәләр. Ата мәче ана мәчегә бәйләнә инде, шулай бит. Ана мәчегә бәйләнәләр, ләкин ана мәченең балалары бар, кичкенә. Аларны бит ашатырга кирәк. Һәм шуңа күрә ата мәчеләр бәйләнгәчтен ана мәче балаларны ашата алмый. Ана мәче шушы балаларын ашатса, ата мәчеләргә игътибар җитми. Шуңа күрә нишлиләр ата мәчеләр? Бу ана мәченең балаларын үтерәләр. Табигать. Вакыт җитмәгәнгә күрә аларга шулай бит игътибар җитми. Наз җитми, мәхәббәт җитми. Ана мәче нишли? Шушы балаларын безнең игә ташый. Хачара яшерә, ата мәчеләр үтермәсен дип. Шуңа күрә хайваннарда да бар шундый инстинкт. Мәхәббәт дигән нәрсә. Бар аларда да инстинкт, балаларын яклау дигән нәрсә, кайгырту дигән нәрсә. Әгәр кеше бүгенге көндә мәхәббәт белән яшәсә, балаларын кайгыртса, ит изесә, тәмле ашаса, ул кеше дигән сүз түгел, ул хайван дигән сүз. Ул әле кеше дигән сүз түгел, ул хайван дигән сүз. Кеше була ул шул вакытта гына, әгәр дә рухи дөнья белән яшәсә. Әгәр дә ул сизсә, Аллаһы Тәгалә аңа мөрәҗәгать иткәнне,
һәм үзе дә Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә теләсә, шул вакытта гына ул кеше була. Һәм горур кеше исемен йөртәчәк. Башка кеше дигән сүзгә аңлатма юк. Эзләмәгез дә. Күзегез күрә икән, ике аякта йөрисез икән, сез кеше дигән сүз түгел. Бер Грециядә философлар уйлыйлар. Кеше кем ул дигән сүзгә бирмәкче булалар аңлатма. Шуннан соң әйтәләр, ахыр чиктә уйлыйлар да, ике аякта йөрүче шәрә хайван диләр. Ике аякта йөрүче шәрә хайван, чөнки ике аякта бөтен хайванда йөрми, ә йөргәне шәрә түгел. Шулай бит? Шуңа күрә бу аңлатмага алар аңлатманы бирәләр шулай. Ике аякта йөрүче шәрә хайван. Килә Диоген дигән философ. Бочкада яшәүче, шәрә килеш йөри бит инде. Шәрә килеш бочкада яшәүче Диоген дигән философ килә дә, бер тавык була кулында, бөтен җиннарын җылкып бетерә тавыкның. Бу философларның алдына ташлый, менә бу кеше ди. Ике аякта йөри ди һәм шәрә ди. Бик озак вакытлар буена кешегә аңлатма бирмәкче булдылар, мөхтәрәм кардәшләр. Кешегә аңлатманы дин генә бирә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун ди Аллаһ Тәгалә. Мин җиннәрне һәм кешеләрне гыйбадәт кылыр өчен генә яраттым ди. Җин була, кеше була, әгәр дә гыйбадәт кылса, кылмаса хайван була. Менә аның аңлатмасы. Кылмаса хайван була. Ничек кенә яшәсә дә, Мерседеска утырып йөрсә дә хайван була. Маймылда велосипед тәҗри. Аюда велосипед тәҗри, ул кеше булмый аңа карап. iPhone тоттырып куйсаң да хайван була. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең килә Рамазан айы һәм Рамазан айында без үзебезнең кеше икәнебезне күрсәтә алабыз. Ничек итеп? Билгеле бер вакыт белән ашап эчеп. Хайваннар алай эшләми. Аларның вакытлары юк, алар ашыйсы килде ашыйлар. Кеше дә бүген шулай яши. Ашыйсы килде ашый. Китеп бара кафе буенда, тәмле исләр сизде, керә дә ашый. Хайвани инстинкт. Бу бит сорамый хәләлме? Юк, сорамый. Аңа иң мөһиме ашарга булсын. Хәләлме, хәләл түгелме, нәрсәдән ясалганасы мөһим түгел. Кеше генә сорый, хәләлме, хәләл түгелме? Уразамы, ураза түгелме? Кешенең генә башына шундый уй килә. Хайванныкына андый уй килми. Менә шуңа күрә Рамазан айы, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең кеше икәнебезне күрсәтә торган бер вакыт икән ул. Ягъни без хәрәм ризыктан гына түгел, начар ризыктан гына түгел, чөнки начар ризыктан хайван да баш тарта. Хайван башарак ризыктан хайван да баш тарта. Кеше генә түгел. Ә кеше баш тартмый. Башарак ризыктан. Мин сезгә инде күп тапкыр мисал итеп китергәнем бар, шулай бит инде. Сарык белән мисал итеп китердем сезгә. Хәтерлисезме? Кем хәтерли? Фәнис хәтерли, алхамдулилlah, ул тыңлый мине атнасайын. Калганнар хәтерләми. Калганнарга сөйләп китәбез, шулай бит инде. Кырбан вакытында сарык чалабыз без. Сарыкны 2 көн 3 көн чалабыз инде. Сарыклар 2-3 көн буе, әле алар торган каяндыр жолда килгәннәр. Әле таң килгәчтен торганнар шушы чала торган җирдә бер ризык капмаган, бер су ичмәгән сарыклар. Икенче көнгә калгачтан инде бу сарыкларны чалырга, мин буларын жәлләп, су салырга булдым буларга. Алдым бер тазик, шуңа су салдым да, алып килеп куйдым алларына, ичмиләр. Ичмиләр. Харим чиста су, чиста тазик. Су чиста, мин ичә алам аны, чиста су. Сарык ичми. Нәрсә инде бу? Ничә көн ичмәгән сарык? Ул бит ябышырга тиеш, шулай бит. Кешенең ичәсе килсә, ул җирдәге суга да ябыша. Сидигендә эчә. Сәяхәттә шулай диләр бит, ичәсен килсә сидигеңне эчәргә кушалар. Ичә кеше, уйламый да. Сарык ичми. Әнигә шалтыратам. Әни фермада эшләгән кеше, хайван асраган кеше, без бит инде авылдан качтык иртә. Зарың нәрсә икән белмибез. Әйтәмәни сарыкларга су салдым, ичми нишләп икән дигәнем, нәрсә иде ди, савытта ди. Мәйтәм аңа чын сарык чалган идек, шуның ичәкләрен шунда салып торган идек. Аннан соң мин аны жудым, мәйтәм чист тарттым әйбәтләп. Бик әйбәт жудым мәйтәм. Ну, ичмиләр барыбер. Ичмиләр улым ди. Башка савыт алып килде. Чиста савыт алып килде, ичәкләре салмаган савыт ди. Әйтәм ничек инде алай? Сарык өчен аңа какая разница?
Шуңа күрә исеме дә сарык бит инде, шулай таңгыра булганга күрә. Ярар, икенче чиста савыт алып килдем, рҗанганы салдым. Ирелеп ишәләр рәхәтләнеп. Тыгыла. Шәсләре килгән. Мин уйлап куйдым кешене. Шулай бит. Менә сарык дибез без моңа. Кешегә кеше дибез без, шулай бит инде. Кешенең алдына аракы салып куй. Кеше нишли? Ала. Сасы. Шулай бит. Сасы. Ул аны сасы бу дип әйтеп куямы? Юк. Сарыктан хуже. Ул бернен тымалый, шулай бит. Шуңа күрә ста эчүчеләр бернен тымалыйлар, әйтәме? Ста итеп эчүчеләр. Күргәнегез бардыр инде. Мин телевизорда гына күргәнем бар. Аннан горько дип кычкыралар име? Аракы эчкәч. Авызына кабалар. Авызда тәмсез. Шулай дип сөйлиләр, мин кабып караган юк. Авызда тәмсез. Тикереп чыгарамы ул аны? Юк. Җыта ул аны шулай бит. Шушы тәмне бетерер өчен нишли? Бер нәрсә кабып куя. Авызындагы шушы әшәке тәмне бетерер өчен. Икенче көнне баш авырта. Баш авырткач бит инде кеше аңларга тиеш, бу җүнле әйбер түгел бу, агуландым мин дип. Шулай бит? Юк. Баш зәте тагын шул гайбер белән. Менә бу чын сарык, менә бу. Сарык абзарда торган сарык түгел ул. Чын сарык менә бу. Һәм бу дөрестән дә шулай, мөхтәрәм кардәшләр. Моны кеше дип әйтеп буламы? Менә бу үзен горур кеше дип йөртә. Син аңа йөзенә карап, син думбыз дисәң, ул сиңа суга. Син сарык дисәң, ул сиңа китереп суга. Ник мине мыскыл итәсең ди, шулай бит. Шулай. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан ае килә. Рамазан аенда без менә бу пычрак ризыктан гына түгел, сарык кебек. Без халал ризыктан да баш тарта башлыйбыз. Ашыйсы килсә дә, эчәсе килсә дә. Нәрсәгә? Аллаһы Тәгалә кушты дибез. Аллаһы Тәгалә кушты, Аллаһ Тәгалә сорады дибез. Ягъни безнең Раббыбыз бар икәнне таныйбыз. Безнең истәннән торган, безгә буйырган һәм безнең тормышыбызны тәртипкә салган Раббыбыз бар икәнне таныйбыз, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә Рамазан ае ул кешеләр өчен, ул хайваннар өчен түгел. Әгәр дә инде син Рамазан аеның нәрсә икәнен белмәсәң, аңламасаң, ураза тотмасаң, үзеңнең кем икәнеңне бел. Йөрисең икән, кәефем юк әле, теләмим әле, тотырмын әле, мин яшь әле, картайгач әле, тегеләй әле, болай әле, үзеңнең кем икәнеңне шуннан аңларга була, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Аллаһы Тәгалә белән ант итәм ди. Ураза тоткан кешенең авызыннан килгән исле май исеннән дә тәмлерәк ди. Бу тагын коллапс безнең башыбызда. Нишләп тәмлерәк булсын? Чөнки ашамаган кеше, авызына су капмаган кешенең авызында сасы исләр килә. Чөнки бызыла шулай бит инде, барбер авыз кибән итә. Алайсаң, нишләп тәмле ис килсен соң монда? Бу Аллаһы Тәгалә каршында, Аллаһ Тәгалә өчен. Без бу дөньяда тышкы кыяфәт белән яшибез. Тышкы кыяфәткә карап кешегә бәя бирәбез. Киеменә карап, машинасына карап, йортына карап бәя бирәбез. Аллаһы Тәгалә алай бәя бирми. Бәлки кеше киеме пычрактыр. Шулай бит. Чөнки ул бүген иртә белән көне буе бер ялгыз әбигә утын ярган. Бәлки аның аяк киеме пычрактыр. Чөнки аның машинасы юк, автобус акчасы юк, шуңа күрә ул мәчеткә җыяу килгән пычрак җырып. Бәлки аның авызыннан сасы киләдер. Чөнки ул ураза тота, бөтен кеше ашаган вакытта. Бәлки аның штаннары җыртыктыр. Монда тезләре тузгандыр, чыгып торадыр булай, теге бар бит әле, шулай. Чөнки ул намазны күп укый. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без кешенең тышкы кыяфәтенә карап бер бәя бирсәк, Аллаһ Тәгалә икенче бәя бирә. Шуңа күрә кешенең авызыннан килгән тәмсез ис тә шушы Рамазан аенда ул Аллаһы Тәгалә өчен исле, майдан да тәмлерәк ис була ди. Ни өчен? Чөнки шушы кеше ризыгын, шушы кеше үзенең
тәмле суларын калдыра. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дип. Өендә тулып ята. Холодильнигында тулып ята. Кибеттә бар, кесәсендә акчасы бар. Ләсә кайсы кафега кирип ашый ала, ләкин Аллаһы Тәгалә өчен тыела. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә, бу кеше минем өчен тыелды ди, мин әҗли. Аны бүтән бер нәрсә тыймады. Менә Навальный төрмәдә голодовка игълан итте. Нәрсә өчен? Үзе өчен. Үзе өчен игълан итте. Шулай. Үләм ди. Врач кирәк миңа ди, табиб кирәк миңа ди. Ул үзе өчен игълан итте. Ә ураза тоткан кеше Аллаһы Тәгалә өчен игълан итә. Ул үзен уйламый. Ул үзен уйламый, үзенең эче быгырдаганын уйламый, баш авыртканын уйламый. Ул Аллаһы Тәгалә тыйды мине ди. Аллаһы Тәгалә шуңа күрә моны күрә. Иң рәхәт, иң ләззәтле әйбердән кеше баш тарта. Ашау ичүдән һәм якынлык кылудан. Безнең өчен башка ләззәт юк бу дөньяда. Ашау ичү булмаса, якынлык кылу булмаса, безгә бүтән бер нәрсә кирәкми. Бүтән безгә бер әйбер рәхәт ләззәт бирми. Акчаның файдасы юк аның. Илен алмасаң. Нәрсәгә кирәк ул сиңа акча? Алтынның файдасы юк. Эчәр суың булмаса, ашар ризыгың булмаса. Кеше өчен иң зур ләззәт шушы өч әйбер: ашау ичү һәм якынлык кылу. Һәм шушы әйберләрдән ди кеше көндезге вакытта Аллаһ ризалыгы өчен баш тартып тора ди. Баш тартып тора ди. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ас-сияму ли ва ана аҗзи бихи. Ураза шуңа күрә минем өчен ул ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм мин аңа әҗрен бирәм ди. Бүтән беркем бирми сезгә аның әҗрен, мин генә бирәм. Чөнки ураза шундый бер гыйбадәт, ул башка кешегә күренми. Ул кешегә күренми торган гыйбадәт. Әгәр берәр кешеләрне ашатсаң, хәйрия мәсәлән оештырасың. Кеше күрәме аны? Күрә. Син үзең дә күрсәтәсең, Инстаграмга куясың шулай бит. Хәйриягны күрсәтәсең син. Намазга килсәң, кеше күрәме? Күрә. Намазга килгәнеңне. Кеше күрә. Садака биргәнеңне күрәме? Күрә, белә. Хаҗ кылганыңны шулай ук күрәләр һәм беләләр. Ә менә ураза тотканны күреп булмый. Бу кеше ураза дип каян әйтәсең син? Бер каян да әйтеп булмый. Күзләре моңсу булырга мөмкин шулай бит ураза тоткан кешенең. Моңсу күзләре. Нишләп? Ашыйсы килә, эчәсе киләме утыра. Ә бәлки аның күзләре моңсу, кызы ташлагандыр шулай бит. Йөргән егете ташлагандыр, шуңа күрә күзләре моңсудыр. Тагын бер тәгаен генә билге түгел әле ул. Ураза икәнеңне бер Алла гына белә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә каршында безнең бу әҗр савабыбыз. Шуңа күрә ул яшерен гыйбадәт ураза. Кешенең ихласлылыгы, диндә булуы һәм диндә нык булуы менә шушы гыйбадәтебез, уразабыз аркылы безнең күренә икән. Иншааллаһ, безнең шундый мөмкинчелегебез бар быел да. Аллаһы Тәгалә каршында шушы матур, яшерен бер гыйбадәтне тотып чыгарга. Иншааллаһ, рус телендә дә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим про уразу, про пост. Как нам известно, как все изучали на заре, когда они еще пришли в ислам, ислам стоит на 5 столпах. Это слова шахады. Шаду ан ла иляха илляллах ва шаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху. Это намаз, это ураза, закат и хадж. 5 столпов ислама. Если убрать какой-то один из столпов, то все здание разрушится. Поэтому мы не можем убирать какой-то из этих столпов. Мы не можем сказать, вот это важнее, это менее важно. И Абу Бакр, рады Аллаху анху, поэтому, когда люди не платили закат в его время, отказывались платить закат, но читали намаз, держали уразу, он объявил против них войну. И сказал, эти люди неверующие. Умар, рады Аллаху анху, пытался ему возразить и сказал, подожди, у нас много врагов, а эти же намаз читают, уразу держат, пока их оставим, давай воевать с явными неверующими или вероотступниками. Он сказал, нет, эти то же самое. Это касается не только заката. Если бы они бросили уразу,
Абу Бакр, рады Аллаху анху, сделал бы то же самое. Это не значит, что мы воюем против этих людей. Это значит, что эти люди сами становятся врагами кому? Аллаху субханаху ва тааля. Когда они отказываются что-либо выполнять из приказов Аллаха, они сами становятся врагами Аллаха. Отдаляются от Него. Они начинают капризничать, своевольничать. А в каком-то смысле упрекать Аллаха или даже учить Его. Или даже учить Его. Ведь часто люди говорят, например, когда им говоришь про намаз или про уразу, или про что-то, про какое-то поклонение, я еще не созрел, они говорят. Я еще не созрел. Аллах Тааля говорит, ты созрел в 12 лет. Потому что половозрение у тебя наступило, ты начал принимать решения сам, ты хочешь жениться, ты хочешь выйти замуж, ты хочешь устроиться на работу, зарабатывать деньги, уходишь из-под крыла родителей, а ты не созрел? Ты созрел. Аллах Тааля говорит. Поэтому иногда мы даже учим Аллаха Тааля. Мы говорим, ты не знаешь ничего. Типа. Вот на пенсии будем там намаз читать, на пенсии там будем уразу держать, когда ничто мне не помешает. Помешает, и тогда найдутся дела, и тогда найдутся причины, чтобы этого не делать. И находятся. Поэтому, мои дорогие друзья, альхамдулилля, это не наша заслуга, то, что мы знаем, что намаз надо читать, уразу держать. Аллах Тааля открыл нам сердца. Дай Аллах, чтобы открыл сердца и тем, у кого они еще закрыты. Чтобы понять и осознать. Но хотя бы нельзя упорствовать и нельзя враждовать. То есть, если Аллах Тааля говорит, ты хотя бы признай тот факт, что ты просто лентяй или упрямец. Ты хотя бы не находи причины какие-то непонятные, да, неизвестные. Точнее, известные, но неуместные. И вот как раз приходит то время, когда мы можем воплотить еще один столб ислама в жизни. Это продержать уразу в месяц Рамадан. Пост был у всех народов. И все народы держат пост. Я всегда приводил примеры и говорил, что даже в Советском Союзе был пост. Да? Назывался рыбный день. Четверг был обычно. Да? Кто-то говорит среду, кто-то говорит четверг. Кто-то запомнил четверг. Может быть, когда-то это было среду. Это был свой рыбный день. Если нам сегодня врач скажет, не ешь вот это, ты умрешь, мы будем слушать врача? Скорее всего, будем. Скорее всего, будем. Особенно это понимают аллергики. Кто на диете сидит, он не понимает еще, потому что он не умирает, он просто толстеет. Но аллергики это понимают лучше всех. Они прям следят, чтобы не было вот этого, вызывающих аллергии продуктов. Потому что чуть-чуть употребил, ты можешь все умереть даже. Потому что это связано, у кого-то с дыханием связано, у кого-то с глазами связано, кто-то лишается слуха даже, кто-то опухает, кто-то у кого-то еще что-то. И поэтому они понимают, что им нельзя это употреблять. Это чревато уже опасно. И вот Аллах Тааля говорит, что в месяц Рамазан вам тоже нельзя употреблять пищу в дневное время. Это чревато, Аллах Тааля говорит, опасно. Чем опасно? Нет, мы не умрем. Мы будем жить. Душа наша умрет. Умрет наша душа. Наши инстинкты, низменные наши ценности возьмут верх над нами. Мы начнем жить инстинктами, как животные. Кушать, когда хотим, спать, когда хотим, сношаться, когда и с кем хотим. Вот эти инстинкты возьмут верх над нами, если мы не будем держать уразу в месяц Рамазан. Аллах Тааля как врач нам рекомендует: спасите свои души.
Помогите сами себе. И сами увидите результат потом. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Ман кама рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занбих». Если человек искренне продержал месяц Рамазан уразу, у него это принялось, правильно продержал, то у него прощаются грехи, которые были до этого. То есть ты очищаешь свою душу. Как диета очищает твое тело, как продукты, вызывающие аллергию, сохраняют твою жизнь, да, и употребление их, так и ураза спасает твою душу. Приближает тебя к Аллаху, очищает от грехов. Вот это время, дорогие друзья, у нас, альхамдулилля, приближается. Также мы говорили, что пост и ураза есть у всех народов. Даже у атеистов есть. Кстати, сейчас очень популярно такое направление, как веганство. Вегетарианство. Есть вегетарианец или есть веган. Веган, он еще жестче. Вообще ничего животного не употребляют. И вот международные исследования показали, что вегетарианцы живут на 8 лет меньше. То есть это туфта оказалась. Они стараются, да? Они мало того, что грустные, еще и живут на 8 лет меньше. Это хорошо, когда жена вегетарианка. Вместе умрете. Потому что мужчины на 10 лет меньше живут, как раз вместе умрете, как в сказке. Но это плохо, когда тебя заставляют быть вегетарианцем. Все надо в меру, конечно же. И Аллах Тааля нам ничего этого не запрещает. Ни мясо не запрещает. Пожалуйста, халяль кушайте. Ни фрукты, ни овощи не запрещает. Ни полезные какие-то напитки не запрещает Аллах Тааля. А запрещает только плохое. Нечистые, грязные, вредные. Но Аллах Тааля говорит, даже в халяль вещах, в разрешенных вещах есть норма. Вот эту норму тоже надо соблюдать. Я же говорю, недавно вот анализы сдавал, врач посмотрел, вы, говорит, употребляете слишком много мяса. Мне по анализам сказал. Ну как он узнал, думаю, про себя? Я вот до этого как раз ляжку там съел баранину. Просто положил ляжку и так ножом ел просто. Ничего, кроме мяса. Ну, у нас тут татар, ну, так вот принято, да, у нас. Что у нас, кроме мяса? Все с мясом у нас, кроме чая. Ну, чпичмах, если с чаем, то тоже с мясом получается. У нас во всем есть мясо. Во всем. Ну, кыстыбы нет же мяса, да? Там нет мяса, да, кыстыбы. Ну, кыстыбы это не еда уже тогда, если без мяса. А? Не татарская? Алхамдулилля, да. Это для бедных людей. Если мяса нет, то для бедных людей это. Вот таким вот образом во всем нужна мера. И в мясе, и во всем остальном. Почему? Потому что чрезмерное употребление даже халяля может вывести тебя из себя. Каким образом? Вот деньги, например, да? Аллах Тааля ограничил нас в деньгах каким-то образом? Нет. Аллах Тааля нам никак не сказал. Вот миллиард заработаете, дальше нельзя. Нет. Нигде нет такого хадиса или аята. Мы можем зарабатывать бесконечно много. Пожалуйста. Стремиться можно, пожалуйста. Иметь все, что хочешь, можно. Просто закат плати, садака давай, и все. Проблем нет. Но все же, когда это стремление становится чрезмерным, ты понимаешь, алчность у тебя появляется. Алчность. То есть появляется сама цель просто разбогатеть. У тебя нет цели жить. У тебя нет цели тратить эти деньги на что-то. У тебя есть цель просто копить и богатеть. Это уже алчность. И в современном мире люди тоже едят и пьют не из-за этого. Не из-за того, что они хотят наесться, а потому что вкусно. Потому что вкусный напиток, потому что вкусная еда. Я же вам рассказывал, как рестораны работают. Почему в ресторанах порции маленькие? Такая тарелка, и столько там кладут. И стоит это в долларах еще, в нормальных ресторанах.
Не туда, куда вы ходите, а куда я хожу. Шучу, конечно, я в эти места даже не заходил. Опять же, все в телевизоре Алхамдулилля все показывает. Почему так? Потому что эта еда не для еды. Вот ты должен попробовать так ложкой, восхититься едой, похвалить шеф-повара, и все. Доедать это нельзя. Вот если пойдете в ресторан дорогой, я вам объясню, как себя вести. Не набрасывайтесь там на еду. До этого сходите в узбечку, поешьте нормально, да? До этого. Когда придете, не доедайте, иначе вы оскорбите этим шеф-повара. Он подумает, что вы пришли нажраться. А он готовил еду, чтобы вы восхитились вкусом. Вот так вот побалдели немножко, пару ложек оставили. Принесли что-то еще другое, покушали, побалдели, оставили. Вот сейчас рестораны как работают. Это нормально, вы считаете? Как вы считаете, это нормально? Это ненормально. Для нормального человека это ненормально. Вот куда катится мир. Это потому, что люди в погоне вот за этим как раз, за вкусами, за собирательством потеряли ориентиры. И они оставляют еще на это большие деньги. То же самое люди, которые одевают рваную одежду. Сейчас молодежь носит рваную одежду, да? Так, сяк там и так далее. Это как это объяснить? Это никак не объяснить. Ориентиры поменялись у людей. Мало того, что гаурат там видно. Это же гаурат видно, правильно? Это же холодно еще. Продувает насквозь. Одежда же она как раз для того, чтобы согреть и гаурат закрыть. То есть одежда перестала выполнять свою функцию. Почему? Потому что идет просто погоня за одеждой. Функцию, цель потеряли. Как сам человек функцию, цель потерял в этой жизни, и все остальное потеряло. То же самое с машиной. Покупаешь машину, она не ездит. Стоит. Боишься поцарапать, боишься куда-то заехать. Останавливаются люди точнее. Это эксперимент делали в Москве. Одному человеку было плохо. Остановил машину, рядом друг и говорит: подвезите, пожалуйста, моему другу плохо вот до больницы. Он посмотрел на него: что он заболеет, машину там туда-сюда? Нет, не повезу, говорит. Зачем тогда тебе нужна машина? Если машина жизни не спасает, зачем она тогда тебе нужна? Как один хазрят говорил, рассказывал, да? Стоит человек на улице и курит. Рядом Мерседес. Хазрят к нему один подходит и говорит: ты почему, говорит, в машине не куришь, а на улице? А потолок, говорит, пожелтеет. Если в машине будешь курить, все говорят: машины жалко, а себя не жалко. Потолок почти пожелтеет, а здесь не пожелтеет у тебя? Легкие, сердце, кровеносные сосуды не пожелтеют? Не жалко. Это же ты сам купил, а это Аллах Тааля дал. Это казенные. Казенные не жалко. Колхоз мало малтуголь. Это можно использовать как угодно. Вот к чему приводит. Поэтому Аллах Тааля нам говорит, даже в халяль вещах должна быть умеренность. И поэтому ты должен себя ограничивать в халяль вещах. И уметь это делать. И Аллах Тааля тренирует нас в месяц Рамадан. Есть такой аят, дорогие друзья. Бисмиллахи рахмани рахим. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا. Аллах Тааля говорит, и сегодня неверующим говорит, бросает их в огонь, неверующих, и говорит: вы, говорит, все свои блага, то, что вы, чем вы должны наслаждаться, наслаждались, говорит, в жизни. У вас не было ограничений. Вы, говорит, там наслаждались, все там проели. Если сравнить человека верующего, соблюдающего и несоблюдающего, у несоблюдающего ведь очень много возможностей. Он может есть любую еду. Он может спать с любой женщиной. А женщина с мужчиной, соответственно.
Он может работать на любой работе. Пирамида, пожалуйста. Кого-то обмануть, кинуть, пожалуйста. Долг не вернуть, пожалуйста. Вот так можно разбогатеть. Вот так. А мы думаем, халяль, не халяль. Никах, не никах. Можно, нельзя. У нас ограничений. Поэтому, говорят, эти люди неверующие, они, говорят, все растратили, все использовали в этой жизни. Насладились сполна. У них не было ограничений. فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. А теперь, говорят, наслаждайтесь огнем, потому что вы были высокомерны в этой жизни, без на то права, и творили нечестие. Аллах Тааля говорит. И вот, прочитав этот аят, где говорится, что люди, которые чрезмерно употребляли все в этой жизни и за это попали в ад, Умар, радийаллаху анху, отказывался от многих халяль-продуктов, напитков и еды он отказывался и боялся, что Аллах его накажет за эту чрезмерность. Сегодня людей-то как-то от харама надо вытащить еще. Как-то. А они отказывались от халяля, сподвижники сахабы, боясь, что Аллах Тааля их накажет за эту чрезмерность. Вот какие были у них идеалы. Умеренность в халяль вещах сохраняет нас от макруха, от нежелательных вещей. Несоблюдение или предостережение от макрух сохраняет нас от харама. Таким образом, дорогие друзья, мы сохраняем сами себя благодаря вот этим поклонениям от харама, от наказания Аллаха Субханаху ва Тааля. Иншаллах, месяц Рамадан у нас настанет на следующей неделе уже, во вторник. Это будет первый день уразы, 13 апреля. 12 апреля, это в понедельник вечером, после Иша намаза, ясту намаза, мы читаем таравих, первый таравих, потому что с заходом солнца уже заходит у нас новый месяц. Значит, 12 таравих первый, 13 первый день уразы. 13 числа, первый день, до 2 часов 15 минут утра мы должны закончить трапезу. И потом вечером уже кушаем 18:45. Вечером уже 18:45. Вот сколько времени мы должны не кушать, не пить ничего, и чтобы не было половой близости. Охранять себя. И самое главное, у тебя должно быть намерение на уразу. Например, некоторые люди утром выходят из дома, забыли покушать. Целый день крутились, работали, вечером приехали после захода солнца и осознали, что они едят первый раз в день. Весь день они не кушали. А потом что они говорят? Ярар ураза болсын. Да? Ладно, пускай будет ураза. Нет, это не будет ураза. Это будет просто голодовка. Чтобы была ураза, надо с вечера или утром сделать намерение. Ният, что ты будешь сегодня держать уразу. Потому что намерение, оно как раз и придает значение нашим делам. Если намаз без намерения, это физкультура, фитнес называется. Если ураза без намерения, это называется диета. Если закат, садака без намерения, это называется благотворительность. Если хадж без намерения, это называется путешествие. Поэтому намерение дает нам смысл вот в этих вещах, мы уже сказали. Вот очень просто, дорогие друзья. Но и очень тяжело, с другой стороны. Победить в себе страсти, победить в себе желание покушать, поесть там и так далее, да, попить. Но, альхамдулилля, как-то справлялись до этого более 1000 лет у нас. И вы уже несколько лет, несколько десятков лет уже некоторые, да, держите уразу. И тоже, альхамдулилля, справлялись. И дай Аллах нам дальше справляться и держать уразу, поклоняться Аллаху Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.